Сәлем сезгә, дуслар, сәлем сезгә. Без сезне бик сагындык. Казаннан килгән кунакларны Сарытау татар гимназиясендә һәр даим татарча гадәт белән каршы алалар. Милли киемнән киенгән балалар кулында чәк-чәк, шигъри юллар һәм милли патриотик җырлар. Синдә татар, миндә татар, барыбыз да татарлар. Сарытау шәһәрендә татар гимназиясе милли хәрәкәт тырышлыгы белән 1992 елда ачыла. Шәһәр үзәгендә 3 катлы бина бүлеп бирәләр. Хәзер мәктәпнең башлангычлары өчен аерым бинасы да бар. Гимназия шушы төбәктә үскән Советлар берлеге каһарманы Гаяз Эрамаев исемен йөртә. Бүген монда 406 бала белем ала. Шуларның 75% татар милләтеннән. Әни өчен динар җәйне яратасыз. Җәй көне нинди була? Көннәр азыная, төннәр кыскара. Сабантуй Татарстанда иң зур бәйрәм. Сабантуй бик матур урында була. Ул өендә үтә. Мәктәптә татар теле атнасына 3 сәгать керә. 2 татар теле һәм 1 әдәбият дәресе. 9 сыйныфтан 11гә кадәр 2 сәгать. Бүгенге көнне чагыштырсак, менә башлангыч сыйныфларны да алсак бүгенге көндә хәзер сизелә балаларның татар телен белү түбән дәрәҗәдә. Һичшиксез. Чөнки балалар, күбесе шәһәр балалары, татарча белә торган балалар, ул күбрәк инде авылда туып үскән балалар, я инде җәй көне әбиләренә, бабаларына йөри торган балаларына шундыйлар. Элек балалар безнең күбрәк татарча белә иде, аңлый иде, әдәбият дәресләрендә дә эшли иде. Хәзер авыррак. Сарытау гимназиясының татар теленнән уңышлары шактый. 27 еллык тәҗрибәсе булган Идалия Насырованың 5 укучысы халыкара олимпиадада җиңүләр яулаган. Иң зур күрсәткеч 2нче урын. Үзебезнең гимназиябызда олимпиаданы уздырабыз. Үзебезнең гимназия укучыларыбыз арасында. Аннары җиңүчеләребез безнең инде өлкә олимпиадасында катнашалар Сарытау өлкәсендә. Безнең гимназиягә Сарытау өлкәсеннән авыл мәктәпләреннән без балаларны бирә җыеп утыртабыз һәм безнең өлкә олимпиадасы уза. Шушы өлкә олимпиадасын уздырырга безгә инде үзебезнең Сарытау милли татар автономиябыз бик күп булыша. Шәһәр мөхите дип әйтәбез инде. Шәһәр балалары бит инде. Безнең гимназиядә дәресләрдә татарча аралашсак та, алар бездән чыгып киткәч инде русча сөйләшергә аралашырга дучар булалар. Әйтергә кирәк, гимназиядә башка фәннәр русча укытыла. Хәзер мәктәп җитәкчелеге 2 телле белем бирүгә, дәресләрне татарча һәм русча укытуга күчү ягын карый. Башка фәннәрне татар телендә укытып буламы? Менә татар теленнән тыш ул авыр буламы балаларга? Бүгенге көндә авыррак килә ул проблема. Без аны ярәнгә шундый эксперименталь площадка ачкыбыз килә, билингвальное образование. Бирегә татар телендә дәресләрне, дәресләрне рус телендә. Аны без ярәнгә ала бирсә, шул проектны төзегебез килә. Сарытауда яшәүче 15 мең татар рус мөхитендә көн күрә. Шуңа да балаларның татар телен белүе чамалы, ләкин татарча фикер йөртүчеләр дә шактый. Ә бу зур уңыш. Өйдә татарча сөйләшәсезме? Әйе. Татарча. Татар телен укуын ничек авырга туры киләме? Юк, авыр түгел. Мин кичкенәдән татарча сөйләшергә өйрәнгән идем. Кичкенәдән мине өйрәттеләр, сөйләргә тотындым, сөйлим хәзер. Бөтен балалар да синең кебек яхшы татарча сөйләшми бит инде. Юк. Ни өчен алар синең кебек яхшы белми? Чөнки алар, наверное, гаиләдә күбрәк урысча сөйләшәләр, монда мәктәптә дә урысча сөйләшәләр, дәресләрдә дә урысча кирәк, татарча инде. Укырга татарча, өйрәнергә, татар теленә белергә кирәк. Но синең кебек татарча белүчеләр әз түгелдер. Күптер. Татар теленә мәхәббәт уятуның төп алымы дәресләрне кызыклы итеп бирү. Синең бик матур прическа. Шамил, син бик яхшы. Кибет, син бик матур. Дәрестә балалар бер-берсе белән татарча аралаша. Биремнәр шуңа юнәлгән. Мин тырышам аларга кызыклы биремнәр. Әзерлим үзләренә. Төрле татар телендә хәзер яхшы мультфильмнар бар, шуларны күрсәтәм. Әкиятләр укыбыз. Һәм бездә мәктәптә бу елдан бездә театр әзерләнде инде. Алар спектакльләр, төрле спектакль куялар. Театрдан тыш төрле бәйгеләр, фестивальләр оештыралар. Безнеке музейбыз бик күп катнашты, беренче урыннар алды безнең өлкәбездә. Аннан соң международная
Вот Олимпиаданы балаларыбыз җиңделәр. Без үткәрдек «Волжские звездочки» Идел йолдызлары ноябрьдә онлайн форматта. Анда тоже күп катнаштылар безнең районнардан балалар. Сарытау мәктәбенә милли активистлар татар эшмәкәрләре ярдәм итеп тора. Чөнки милли мәгарифтән башка милләтнең киләчәге юк. Алар безгә ярдәм итә елда. Без ремонт ясыйбыз текущий. Аннан соң быел площадка olan кичкенә балаларга башлаучы мәктәбебездә зур яхшы площадка төзергә Алла кушса 350 мең депутатлары без ярдәм итте быел. Иң мөһиме, Сарытау өлкәсендә милли мәгарифнең тулы бер челтәре булдырылган, чөнки гимназиядан тыш монда әле балалар бакчасы да бар. Шул челтәрнең иң беренче өлешедер. Беренче баскычы дип үзебезне саныйбыз. Чөнки биредә күреп торасыз, кичкенә 3 яшьтән алып балаларын әтиәниләр китерә. Без аларга тәрбия бирергә, тел бирергә тырышабыз. Татар халкының фольклоры белән таныштырабыз. 7 яшь тулгач балаларны біз узатабыз башлангыч мәктәпкә. Аннары алар башлангыч мәктәпне 4 ел тәмамлагач гимназиягә баралар. Гимназиядан соң инде институтларга, уку йортларына урнашалар укырга. Һәм дә алар читтә калмый. Безнең татар яшьләре аларны үз канаты астына ала. Татарча тәрбия бирәбез балаларга төрле чаралар аша, уен ашаны җиткерсәң. Шулай ук табышмаклар, шулай ук әбиләр яшәбез, әбиемнең сандыгы дигән бездә чара бар. Шул сандыктан әби чыгарып иске әйбер турында күрсәтеп сөйләсә, балалар инде аларны мәңгелеккә исләрендә калдырыр дип уйлыйбыз. 27 ел эшләүче татар балалар бакчасында 120 бала тәрбияләнә. Садиктан нәрсә эшлисең? Шәкертләргә мәш уйнауга. Малайлар белән уйнауга. Урамда йөрергә яратасың, урамда уйнарга яратасың, әйме? В течение последних 10-15 лет возникла какая-то мода дикая, не только у нашего, у татар, у русских, у евреев, у кого хочешь это отдать в английскую школу, во французскую, китайскую, испанскую, которые якобы открывают детям какие-то дороги в какой-то мир, якобы каким-то большим деньгам. Но на самом деле это недальновидность родителей, потому что базой для любого ребенка в будущем, когда он вырастет и пойдет в материальную, в научную, куда-то в какую-то сферу, является не это, является понимание своего «я» на этой территории. А уж куда это «я» двинуть, он без нас сообразит. Шәһәр шартларында һәм рус мөхитендә Сарытау татарлары үз милли үзенчәлекләрен сакларга тырыша. Россиянең башка шәһәрләрендә татар мәктәпләре ябылганда, алар хәзер гимназияны зурайтырга җыена. Шәһәр хакимияте белән сөйләшү алып баралар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Сарытау.